Исәнмесез, эфирда пенчешәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. Шоу автопаркында тулылану Горкоммунхоз предприятиесына яңа нефаз автобуслары тапшырылды. Сугышчыларга ярдәм хәрби хезмәткәрләргә чираттагы гуманитар йөк җибәрелде. Шоу автопаркында тулылану бүген Горкоммунхоз предприятиесына 50 яңа нефаз автобусы тапшырылды. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы рейсы катнашты. Барлык автобуслар кондиционерлар һәм USB разъемнар белән җиһазландырылган. Инвалидлар һәм балалар коляскалары белән пассажирлар өчен урыннар каралган. Хезмәттәшем Лилия Гатина яңа пассажир транспортын беренчеләрдән булып бәяләде. Шоуларга гына түгел, яңа автобусларның уңайлылыгын машина йөртүчеләр үзләре дә бәяләде. Андрей Буланов Горкоммунхозда инде 2 ел эшли. Моңа кадәр берничә ел зур булмаган газельләр руле артында эшләгән. Зур сыйдырышлы автобуслар белән айырма ку һәм җир кебек дип уртаклаша Ирод. За новым автобусом намного приятнее работать. Здесь намного все комфортнее стало, удобные кнопки, руль. Узган ел шәһәр маршрутларына 90 уңайлы автобус чыккан. 2025 елда автопарк тагын 80 яңа нефаз белән тулыланачак. Шуларның 50-се бүген тапшырылган. Набор водителей идет их обучение, идет стажировка, и заверяем то, что проблем именно машины простаивать не будут. КАМАЗның пассажир транспорты буенча директоры Руслан Кызадаев билгеләп үткәнчә, бу пассажирлар агымы зур булган шәһәрләр өчен билгеләнгән иң яңа модельләрнең берсе. 3 широкие двери, то есть минимизация времени простоя на остановках, максимальная скорость посадки и высадки пассажиров. В автобусах предусмотрено все для того, чтобы пассажирам было удобно. Есть места для инвалидов, есть места для пассажиров с детскими колясками. Моннан тыш автобуслар видео күзәтү системасы, мобиль җайланмаларны зарядлау өчен Wi-Fi һәм USB разъемнар, кондиционерлар, пассажир агымы датчиклары һәм башка белән җиһазландырылган. Республика рәисе ассызыклаганча, шәһәр һәм районнарның җәмәгать транспортын үстерү өстенлекле бурычларның берсе. Уверен, новые автобусы позволят улучшить качество транспортного обслуживания челнинцев. Прошу обеспечить их безопасную эксплуатацию и качественное обслуживание. Спасибо. Хәзер техникага алдагы эш өчен барлык кирәкле процедураларны үтәргә кирәк. Якын арада яңа автобусларның бер өлеше 9-нчы маршрут буенча йөри башлаячак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Волонтерлар хәрби хезмәткәрләргә ярдәм итүне дәвам итә. Алар тагын гуманитар ярдәм әзерләгән. Йөк составына азык-төлек продуктлары, медикаментлар, төзелеш материаллары, 3D принтерда бастырылган җайланмалар керә. Безнең төшерү төркеме битараф булмаган чаллар белән очрашты. Автомобиль шыплап тулган, машина эчендә алгысызлыкта блиндажлар һәм башка күп нәрсәләр өчен кирәк булачак поддоннар. Әйберләр җибәрәбез, строй материаллар, үзебезнең 3D принтерда ясаган әйберләр, медикаментлар, ашау әйберләре, поддоннар, бөтенесе анда кирәк булачак. Волонтерлар шулай ук лишнялар җибәрә, ул 3D принтерда бастырыла. Җайланманың механизмы гади, а модель үзе авыр түгел. Шул ук вакытта ул 5 килограммга кадәр күтәрә ала. Крепится на БПЛА для захвата предметов, находящихся на земле, и переноски и доставки в расположение наших бойцов. Волонтерлар сугышчылар өчен гуманитар ярдәмне кыска вакыт эчендә җыйган. Активистлар белдергәнчә, чолалар һәр вакыт ярдәм итәргә әзер. Хәзер волонтерлар гуманитар ярдәмнең тагын бер партиясын җыюга кереште. Активистлар белдергәнчә, халык һәм армия бердәм, димәк җиңү безнеке булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Россиядә халык участковый бәйгесе старт ала, быел ул 15-нче мәртәбә үткәреләчәк. Анда ил буенча полиция хезмәткәрләре катнаша. Алар арасында Тукай районы буенча өлкән участковый Нияз Музафаров та бар. Аның белән безнең төшерү төркеме дә танышты. Эчке эшләр министрлыгы системасында ул ничә ел эшли. Ни өчен бу һөнәрне сайлаган һәм башка бик күп нәрсәләр турында алдагы материалда сөйләрбез. Нияз Музафаров Эчке эшләр министрлыгы системасында инде 23 ел эшли. Югары уку йортын тәмамлаганнан соң ул бәлиг булмаганнар белән эшләү бүлегенә эшкә килә. Шулай итеп полициядә хезмәт итәргә кала. Мин
Тукай отделына келдім 2002 елда. Башта эшләдем балык булмаган балалар инспекциясында. Нияз Музафаровның хезмәттәшләре дә аның турында югары фикердә. Алар фикеренчә, ул җаваплы, үз эшен җиренә җиткереп башкаручы хезмәткәр. Һәр вакыт район күләмендә, район җитәкчелеге дә аны поддерживает. Нияз Илдәшевезнең тәҗрибәле өлкән участковый, халык аңа карый, халык аңа ышана. Мин Музафаров Нияз Илдусович белән 2010 елдан бирле Тукай отделында бергә эшлибез. Эшләү дәврендә ул үзен югары дәрәҗәдә күрсәтте. Эш катлаулы булса да кызыклы ди Нияз Музафаров. Зур тәҗрибәсе булуга карамастан, Нияз Музафаров халык участковый бөтен Россия бәйгесендә беренче тапкыр катнаша. Мин беренче тапкыр шушы конкурста катнашырга булдым. Бу конкурс минем өчен бик әһәмиятле. Ул участковыйларның престижын күтәрә, аның әһәмиятен күтәрә. Халык участковый бөтен Россия бәйгесе 11 сентябрьдә старт алачак һәм берничә этапта үткәреләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Гуляй ярмарка. В магазинах Победа. Шашлык из свинины охлажденный 299,90 за килограмм. Камбала морская свежемороженая 279,90 за килограмм. Многопрофильная клиника «Тонар». Заботы о вас. Взрослые и детские врачи любой специальности. Анализы, диагностика и лечение, стоматология, косметология под одной крышей. «Тонар». Здоровье в каждую семью. Телефон в Челнах 20 40 20.